Хәерле көн, укучылар! Бүгенге дәреснең темасы электрон почта һәм челтәрләрнең башка хезмәтләре. Компьютер челтәрләре аша гаять күп мәгълүмат тапшырыла ала. Булар хат, белдерү, реклама, программа белән тәэмин ителеш. Компьютер уеннары, эш документациялары һәм башкалар булырга мөмкин. Бу мәгълүматларның барысы да файллар рәвешендә абонентларның персональ компьютерларының һәм серверларының магнитлы дискларында саклана. Компьютер челтәрләрендә хатлар алышу электрон почта дип атала. Электрон почта компьютер челтәрләре башкарган хезмәтләренең иң популяр төре. Электрон хат алучының электрон адресы һәм текстыннан торган гадәти текстлы файлы. Хатта текстлы мәгълүматтан тыш махсус рәвештә кодлаштырылган рәсемнәр, программалар, архивлар һәм башкалар булырга мөмкин. Почта тартмасы почта серверындагы тышкы хәтернең абонент өчен аерып куелган бүлемтеге. Һәрбер почта тартмасына исем бирелә. Почта серверы абонентка килгән хатларны шул тартмага сала. Электрон адресны белгән теләсә кайсы абонент хатны почта кабына тапшыра ала. Мәгълүматка керү мөмкинлеге, пароль аша булу сәбәпле почта кабындагы хатны башкалар ала алмый. Нәрсә соң ул электрон адрес? Мисал китерик. Экранда таблицаны күрә аласыз. Валиев @kgu.kazan.ru. Ул түбәндәге өлешләрдән тора. Ру Россия, ил, шәһәр Казан, сервис исеме КГУ, почта тартмасының исеме Валиев. Нокта һәм символы айыру билгеләре. Электрон адресның нокта белән айырылган кисәкләре домен дип атала. Һәр домен адресатка хезмәт күрсәтүче почта серверының компьютер челтәрендәге урынын ачыклый. Доменнар 1, 2, 3 һәм күбрәк санда булырга мөмкин. Адресларда һәр вакытта да административ, географик принцип кулланыла дип уйлау дөреслеккә туры килми. Адресның тамгасыннан уңда урнашкан кисәге почта серверының доменлы исеме булып тора. Ул абонент тартмасын үз эченә ала. Төп принцип шунда: исем компьютер челтәрендәге башка сервер исемнәреннән аерылып торырга тиеш. Конференция нәрсә икән сез барыгыз да беләсез инде. Кешеләр бер бинада җыелышып, уртак темага чыгышлар ясыйлар, сораулар бирәләр, фикер алышалар. Фәнни профсоюз мәктәп һәм башка төрле конференциялар була. Телеконференция бер төркем кешеләрнең уртак тема турында фикер алышуы. Башка конференцияләрдән аермалы буларак, конференциядә катнашучыларга бер бинада җыелуның кирәге юк. Моннан тыш конференциялар вакыт ягыннан да шикләнмәгән. Ул айлар һәм еллар буе барырга мөмкин. Мондый конференциядә компьютер челтәренең барлык абонентлары да катнашырга мөмкин. Телеконференцияне анда катнашучылар үзара электрон хатлар алышып уздыралар. Иң элек компьютер челтәрендә билгеле бер темага конференция башлануы турында белдерү игълан ителә. Телеконференция үзенең электрон адресына ия була. Аннары конференциядә катнашучылар теркәлә. Шуннан соң әлеге конференциягә теркәлгән һәр абонентка конференциянең бөтен материаллары да электрон почта аша килеп торачак. Абонент үзе җибәргән хатның конференциядә катнашучыларның барысына да барып җитәчәген белә. Шуның белән укучылар темабызның теория өлеше тәмам.